Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез. Студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Туберкулезга каршы креш диспансерында капиталь ремонт бара. Ул 45 елга беренче тапкыр үткәрелә. Бу хакта Римма Әхмәдова. Россия командасы өчен әниләрнең карынында ук җан атачаклар. Кама медицина үзәгендә авырлы хатын-кызлар корсакларына футболга багышланган рәсемнәр ясатты. Чаллыда эшсезлек дәрәҗәсе 2% тәшкил итә. Мәшгульлек үзәгендә бүгенге көндә 6000 вакансия тәкъдим ителә. Оешмаларда эшче куллар җитми. Бүген эшчеләр эзләп вакансияләр ярминкәгә 19 оешма килде. Шәһәрдәшләргә вакытлыча эш урыннары да тәкъдим ителде. Шәһәрдәшләргә 140-ка якын вакансия тәкъдим ителәр. Эшләүчеләр арасында күбрәк пенсионерлар, каникул вакытында акча эшләргә теләгән студентлар да бар. Работу разнорабочего на лето, чтобы помочь родителям оплатить учебу в колледже. Вот. Учусь я на автоматизации технологических процессов. Шәһәрдә эш табу авыр түгел, кемнең эшләсе киләгел эш бар, җавап булмаска кирәк. Безнең шәһәр самый эш шәһәре, бөтен yerдән килә. Гомер буе заводта эшләдем. Хәзер инде заводка барасы килми, әзрәк җиңелрәк эшләдем, кайтып киттем. Оешмаларга эшче куллар җитмәй җәйге вакытка урнаштырырга, профессияның барлык нечкәлекләренә өйрәтергә дә ризалар. Иң кирәкле ул рабочий профессия буенча кирәк инде ул. Слесарь, механосборочник, операторлар, наладчиклар, фрезеровщиклар. Менә шундый узкий профессия специалистлары кирәк. Әгәр дә кешенең профессиясе булмаса, без аларны укытабыз. Менә, например, кеше килә икән, бер нинди профессиясе зәйме, без аны укытабыз через МЦПК. Именно женщины, кто на пенсии, интересуются, посудомойщицу, уборщицу. Условия у нас хорошие работы, поэтому 17-летний парень обращался, тоже взял визитку. То есть мы готовы, в принципе, принять и учащегося, потому что у нас есть график работы удобный. То есть это есть и дневная смена, есть вечерняя смена. Ярминкә вакытында кайберәүләр күңелләренә ятышлы эш тапты. Эш эзләүчеләр ярминкә уңай форма диләр. Биредә оешма вәкиле белән турыдан-туры аралашып була. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Туберкулезга каршы көрәш диспансерында капиталь ремонт бара. Учреждение 1974 елдан эшли һәм бу беренче зур ремонт. Беренче этапта зурлар һәм балалар поликлиникалары ясалам. Бу максатка республика бюджетыннан 66 миллион сум акча бирелә. Бүгенге нинди эшләр башкарылган, ремонт кайчан төгәлләнә, хәбәрчебез Римма Әхмәтова белеште. Туберкулезга каршы көрәш диспансеры зурлар һәм балалар поликлиникасыннан 138 урынлык стационардан тора. Ремонтны 1 июньдә зурлар поликлиникасыннан башлаганнар. Ул 1 һәм 2 катларны били. Бүгенгә стеналарны, идәннәрне сүтеп яңадан ясаганнар, тәрәзәләрне алыштыралар, жылыту, вентиляция, электр системалары яңартыла. 15 июльдән балалар поликлиникасын ремонтларга кирешәләр. Авыруларга начар булмасын дип инде бүгенге көнне тырышабыз. Шуның өчен ремонт бүгенге көнне таләп нигезендә һәм график нигезендә бара. Поликлиника өлкәсендә бара бу ремонтлар. Поликлиникадан соң инде безнең стационар ремонтланыр дип көтәбез. Стационарны ремонтларга бик кирәк инде. Авыруларыбыз ул ремонтны булыр дип тоже өметләнәләр безнең белән бергә инде. Ремонт вакытында 2 поликлиникада эшли. Уңайсыз яклары бар әлбәттә. Әмма пациентлар да, хезмәткәрләр дә моңа аңлап карый. Чөнки бина нык тузган, ремонт бик кирәк иде. 3 һәм 4 катларда урнашкан стационарга килгәндә, анда әлегә реконструкция бармый, чөнки акча күчерелмәгән. Зурлар һәм балалар поликлиникаларында ремонт яңа елга төгәлләнергә тиеш. График производства работы расписан на 28 декабря. Там будут пусконаладочные работы, на январь перейдут там немного. В целом уже медработники будут работать 28 декабря в полном объеме. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шимбә көнне Россия җыелма командасы Хорватия командасы белән уйный. Футболчыларның кәефен күтәрү өчен чаллы җанатарлары ни генә эшләми. Бүген перинаталь үзәктә үзенчәлекле акция үтте. Рәссамнар йөкле хатыннарның эшләренә чемпионат темасына рәсемнәр ясадылар. Хәбәрчеләребез дәвам итә.
Перинаталь үзәктә бүген көндә 40лап хатын-кыз ята. Көн узын вакыт акырын үтә. Шуңа күрә алар рәссамнар килә дигән хәбәрне бик шатланып каршы алганнар. Мавыктыргыч шөгыль күпләргә ошаган. Здесь в больнице развлечений мало. Интересно, разнообразие. Да, мужу отправлю, пускай посмеется. Что сидеть, лежать в этой палате? Дома, да, поучаствую. Такая возможность есть, почему бы и нет? Это ведь тактильное такое прикосновение к своему ребенку, и ребенку это нравится. Оештыручылар әйтүенчә, идея уйламаганда көтмәгәндә туган. Аны тормышка ашыруга рәсем сәнгате мәктәпләрендә укучы яшүсмерләр алынган. Смотрели интервью перед предыдущим матчем, наши футболисты просили поддержки. Вот. И мы решили показать не только то, что у нас есть в стране мужчины-болельщики, но и также девушки, которые тоже нас поддерживают, нашу команду. Вот. И хотели бы показать то, что даже в таком особенном положении девушки продолжают поддерживать и болеть за свою команду. 15 минут içinde авырлы хатыннарның эшләрендә кызыклы рәсемнәр пайда булды. Бу футбол төбе, дөнья чемпионаты символы, арада хәтта уенчы портреты да бар. Табиблар әйтүенчә, бу буяулар сәламәтлеккә зыян салмый. Краски все сертифицированы. Мы не допустим просто так прихода неизвестно кого, скажем так, разрисовывать животы нашим женщинам. Они все прошли проверку. У нас за этим следит и педотдел, и у нас есть отдел качества. А во-вторых, любые положительные эмоции для беременных – это только плюс. Акция тамам, истәлеккә фото һәм әлбәттә яхшы кәеф. Мондый селфига булачак әтиләрдә шат булыр, ди кызлар. Рим Әхмәтова, Елена Камалова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Хәзер Республика балалар клиник хастаханәсенә электрон рәвештә язылу булган бу сирәк авырулар белән авырган балаларга кагыла. Җирле табиблар диагноз куя алмаган очракта да шулай эшләргә мөмкин дип хәбәр итә Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте. Мондый балаларга хастаханәнең сирәк авыруларны күзәтү кабинеты ярдәм итәчәк. Шәһәрдәшләрне Петрау бәйрәменә чакыралар. Чара 11 июль көнне 18 сәгатьтә Җиңү паркында оештырыла. Шулда Петрау бәйрәме ел сайын үткәрелә. Аның максаты керәшеннәрнең мәдәни традицияларын, гореф-гадәт йолаларын үстерү һәм саклау, шәһәрдә милләт-ара мөнәсәбәтләрне ныгыту. Әлеге чара традицияләргә бай һәм ул җәй, чәчәк, үләннәр бәйрәме буларак үткәрелә. Петрау татар халкының Сабантуй бәйрәменә ошаган. Бәйрәмнәрнең эчтәлеге бер төрле, шулай да үзенчәлекләре дә юк түгел. Бу көнне түгәрәк уеннары уйныйлар, такмаклар җырлыйлар, Петрау сандугач исеме өчен ярышалар, утын кисү, каршылыкларны узып йөгерү, аркан тарту, себерке бәйләү буенча ярышларда җитезлеккә көч сынашалар. Бәйрәм кунаклары алдында карындашлар керәшен халык фольклор ансамбле, җанагайлар керәшен яшьләр ансамбле, бәләкәй дәдәйләр яшь кашыкчылар оркестры һәм башкалар чыгыш ясаячак. Моңга абнашлар, мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз. Современные модели слуховых аппаратов в центре хорошего слуха «Радуга звуков». Телефон в Набережных Челнах 92 32 38. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.